Эфирда Татарстан хәбәрләре вакыты җитте. Студиядә бүген Айгөл Бәдретдинова, исәнмесез? Гадәткә кергәнчегә бүген дә Тасырның 100 еллыгы уңайыннан бу көннең тарихтагы вакыйгасыннан башлыйк. 1942 елның 23 гыйнварында Яшел Үзәндәге Горький исемендәге заводка яңа төр эш йөкләнә. Халык комиссариаты карары нигезендә атаклы АМ-34 моторын судно төзелешендә куллану өчен үзгәртеп җыя башлыйлар. Әлеге максаттан заводта махсус участок оештырыла. Шулай итеп, авиамоторны камилләштерү мөмкинлеге туа, заводның җитештерү куәте арта. Без исә көннең төп вакыйгаларына әйләнеп кайтабыз бүген безнең программада. Тамчыдан күл җыела. Тәрәзәләрдән, ишекләрдән, стеналардан җылы чыкмыймы? Ягулык энергия ресурсларын дөрес итеп файдалану өчен ниләр эшләргә кирәк? Рания Абдрахманова. Тышкан безгәге кутара, кызамык баш күтәрә. В данном отношении оказался любимый многими Горький-Станицевский парк. Татарстандагы санитар-эпидемиологик вазгыять турында Рәмзилә Гафиятуллина. Татарстанга куркыныч яный. Буның якын килгәне юк иде бездә. Авыл хуҗалыгы һәм ветеринария өлкәсендәге төп проблемаларны Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Ватанны саклау өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Икенче мәртәбә сикергәндә тагын да куркыныч була. Яшьләрне хәрби рухта тәрбияләүче чарада Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Тормыш дәрәҗәсен яхшырту өчен цифрлы технологияләр куллану һәм бу эштә хөкүмәтнең роле. Давостагы Бөтен дөнья икътисади форумында узган эшлекле очрашуда бүген шул хакта сөйләштеләр. Монда Татарстан президенты да чыгыш ясады. Моннан тыш Рөстәм Миңнеханов дөньяның әйдә баручы оешмалары вәкилләре белән сөйләшә. Әйтик, нефть-газ сәнәгатендәге калдыкларны киметү буенча Татарстан белән Таталь оешмасы уртак проект башарга мөмкин. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов корпорация президенты Патрик Пуянне белән фикерләште. Хәзер Татарстанда 1400 чит ил компаниясе эшли, инвесторларны җәлеп итү буенча эш дәвам итә. У нас где-то на 4-5 триллионов вот таких проектов больших инфраструктурных, нефтехимических, которые дадут серьезный толчок экономике Татарстана. Я уверен, что вот те решения, которые будут приняты в ближайшее время, они создадут возможность, чтобы наша экономика развивалась. Россия хөкүмәтендә тагын бер Татарстан кешесе эшләячәк. Республиканың төзелеш министры Ирек Файзуллин Россиянең шушы тармак министрының беренче урынбасары итеп билгеләнде. Әлеге буйрыкны ил премьер-министры Михаил Мишустин имзалаган. 2018 елдан әлеге өлкәне Владимир Якушев җитәкли. Хөкүмәт составын яңартканда ул үз урынында калды. Ирек Файзуллин Казанда туган, аңа 58 яшь, башкаланың инженер төзелеш институтын тәмамлаган. Республика министрлыгын кем җитәклисе соңрак билгеле булачак. Ирек Әнвәрович один из самых опытнейших руководителей в структуре татарстанского правительства. Ирек Әнвәр Татарстан хөкүмәтенең иң тәҗрибәле шәхесләренең берсе. Федераль министрлык белән элемтәләре һәрчак яхшы булды. Бу аны әлеге эшкә чакыруга тәргиш бирде. Россия Дәүләт Думасында да Татарстан вәкиле белән бәйле үзгәреш бар. Илдар Гыйлметдинов милләтләр эше буенча комитет рәисе Кәнәфиен калдырды. Ул хәзер рәиснең беренче урынбасары вазифасын башкарачак. Премьер Михаил Мишустин Думаның мәгълүмати сәясәт буенча комитет белән җитәкчелек иткән Леонид Левинны хөкүмәт аппаратына билгеләде. Килешү буенча комитет белән идарә итү Гадел Россиядән хәзер бердәм Россиягә күчә, милләтләр эшен СР Олег Николаев җитәкләячәк. Ул тумышы белән Чувашиядән, милләте буенча да Чуваш. Дәүләт Думасына шушы төбәктән сайланган. Казан Кремлендә әйтүләренчә, бу үзгәрештән республика мәнфәгатьләренә зыян килмәячәк. Больше роль играет даже не тот статус, который он будет занимать, а больше... Монданың нинди вазифа алып торуыннан бигрәк абруй әһәмиятле һәм әлбәттә тәҗрибәсе. Ирек Гыйлметдиновның төрле дәрәҗәдә ныклы элемтәләре бар. Шуңа күрә Дәүләт Думасында милли сәясәт мәсьәләләрендә Татарстан мәнфәгатьләре зыян күрер дигән борчу юк. Ут, су, газны дөрес юнәлештә файдаланып, 2019 елда Татарстан оешмалары 51 миллион сумнан артык акчаны янга калдыра алган булыр иде. Бу хакта бүген ягулык энергия ресурсларын рациональ файдалану идарәсе коллегиясендә хәбәр иттеләр. Моның өчен махсус тикшерүләр уздырыла. Урам җылыткан өчен юкка акча түләмәүнең юлларын Рания Абдрахманова белә. Тамчыдан күл җыела һәм нәкъ менә шуңа күрә идарә белгечләре оешмаларны тикшергәндә бер нәрсәне дә күз уңыннан җибәрмәскә тырыша. Әйтик, краннарда су юкка агып ятмаска тиеш. Кирәкмәгән вакытта утларны сүндереп йөрергә киңәш ителә.
Һәм хәтта тәрәзәләрдән рәме юк микәнлекне дә тикшерәләр. Чөнки урам җылыту өстәмә чыгымнар дигән сүз. Нами в 2019 году проведены 45 энергообследований бюджетных организаций. Монда тикшерүләрне дәүләт оешмаларында уздыралар, чөнки товар һәм хезмәтләр бәясенең күп өлешен энергия өчен чыгым алып тора. Безнең тепловизионная съемка дигән шундый метод бар. Ул метод белән без тикшерәбез. Икенчесе, бармы, юкмы энергияларны саный торган, контролировать торган приборлар, алар дөрес эшлиме, аларны кулланалармы? Икенче мөһим мәсьәлә газны саклау. Узган ел Россиядә 480 миллиард кубометр газ файдаланылган. Шуның 3% иң күбе диярлек Татарстанда. Тагын бер юнәлеш бензин сыйфатын тикшерү. Бүген Татарстанда 900-дән артык ягулык салу станциясе бар. 15 ел элек аларда сыйфатсыз ягулык күләме 22%-ны тәшкил итсә, хәзер 2,8%-ка кала. Узган елны без 2000 тикшерәк уздырдык. Андан 55 пробулар инде не соответствует госларга, национальным стандартам. Хәзер ягулык салу станцияләренең күбесе ягулыкны заводтан сатып ала. Нефтебаза кебек арадашчыларга мөрәҗәгать итүчеләр аз. Заводларның исә дәүләт стандартларына туры килү турында декларацияләре бар. Сыйфатсыз ягулык нигездә шәхси язысларда очрый. 2019 елда илдә яңа ил күләм стандарт кабул ителә. Аны үтәмәүчеләрне ким дигәндә 500 мең сум штраф көтә. Рания Абдрахманов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Антисанитария көйгән исләр, шау-шу, халык торак йортларының беренче катларында урнашкан икмәк пешерү цехлары, кафелардан зарлана. Былтыр Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсенә шундый 568 шикаят килгән. Өстәвенә республикада тышканнар үрчи. 2019да аларның саны 2018 ел белән чагыштырганда 2 тапкыр диярлек арткан. Республикадагы санитар-эпидемиологик хәл турында Рәмзилә Гафиятуллина. Урманнарга кирсәң шамалап кир, тышкан бизгәгә кагылмасын дип кисәтә санитар табиблар. Былтыран Татарстанда 1100 кеше эләктергән. Бу 2018 ел белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк. Кимерүчеләр бигрәк тә Горький әмәт паркын үз иткән. Бирдә аларның саны нормадан 11 тапкырга артыграк. Урман битләре дә узган. Былтыр 11 мең ярым кешегә талпан кадалган. 7 кешедә кызамык тапканнар. Пневмококк инфекциясе ел саен 2 тапкырга арта. Вакцина профилактика пневмококковой инфекции. Пневмококк инфекциясын кисәтү максатыннан ясалучы вакцина турында демография илкүләм проектында да әйтелә. Өлкән яшьтәгеләргә аны ясар өчен чыгымны республика бюджеты хисабыннан каплап булмас микән? Министрлык шуңа игътибар итсен иде. Бушлай булганда ясатырга теләмиләр. Вакцинадан баш тартучылар саны елдан-ел арта. Аңлата торгач, 3тән 1-ен үгетлиләр үзе. 51%. Быел грипптан вакцинаны татарстанларның 51% кадатты. Бу зур күрсәткеч. Авырлы хатыннарның да 3тән 1-е аны ясаткан. Азык-төлекнең сыйфаты буенча сораулар күп. Тикшерү күрсәткәнчә безнең кибетләрнең һәр 3-нчесендә алдылар сүз сөт продукциясе турында. Хәзер киштәләргә аларның табигый ясалмадан аерып куярга тиешләр. Әмма хилафлыклар очрап тора. Хәтта WorldSkills вакытында да Роспотребнадзор 3 тонна ризыкны яраксызга чыгарган. Эчә торган су да пак түгел. Каждый 5-й подземный источник водоснабжения. Һәр 5-нче су чыганагы санитар саклау таләпләренә җавап бирми, кагыйдәләрне бузмаган районнар нибары 4-тәү. Әтиәниләр мәктәп янында тәмәке сатучылардан ешрак зарлана. Былтыр шикаятьләрнең саны 2-ләтә арткан. Яңа бәла снюслар аларның 50 килограммын сатудан алганнар инде. Халык үз товарын пропагандалый, без административ чаралардан тыш аларның сәламәтлеккә зыяны турында күп сөйләргә тиеш. Рөстәм Нигъмәтуллин укучыларны ашату мәсьәләсенә игътибарны көчәйтергә куша. Бу хакта еллык юлламасында Россия президенты Владимир Путин да әйткән иде. Татарстанда хәзер кайнар аш белән югары сыйныфларның 96,5% тәэмин ителгән. Рәмзилә Гафиятуллина, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Лейкоз дуңгызларының Африка чумасы, кыш гриппы, кытыру шире, булар Татарстанның авыл хуҗалыгына янаган тип проблемалар. Чәчүлек җирләрендә кырткы шүләннәр үсә, шундый карантинлы фитозоналар мәйданы 500 мең гектардан артып киткән. Бүген бу хакта Россельхознадзор идарәсе һәм Республика ветеринария хезмәтенең уртак коллегиясендә сүз барды. 19 год 141 атна вспышка была. Соңгы очрак моннан 2 атна элек була. Дуңгызларның Африка чумасы Татарстаннан 15 чакрым ераклыкта табыла. Хәзер Россельхознадзор белгечләре чаң суга. Бу бәләдән республиканы ничек тә сакларга? Ашы һәм гриппны тикшерү өчен пробалар алуны дәвам итү кирәк. Мөгезле эритерлекнең 10% лейкозлы 2014 елдан алып 2 тапкыр кимегән. Узган ел республиканың ветеринария хезмәте бу чирне ачыклау өчен миллионнан артык тикшерү уздырган. Ряд районов Татарстана благополучно. Сөтне күп җитештерүче төньяк районнарда лейкоз юк диярлек. Бу Кукмара, Балта, Шәтнә, Сабат, Ләше, Арча районнары. Әмма Мадыш, Зәй, Түбән Кама, Тукай, Сарман районнарында проблема аз күләмдә калды.
Кош гриппы котыру чириде республика өчен элеккечә көн кадагында экспортка эшләүче төбәк буларак һәр чыгарылган продукцияны тикшерү кирәк. Мы получали право экспорта. Без Россиядан продукцияны Кытайга чыгару өчен рөхсәт сертификатын 8 ел буе күп төрле сөйләшүләр аша алырга ирештек. Хәзер экспортның барлык катгый таләпләрен үтәп, эш итү бурычы тора. Это не к лицу Татарстана. Вот этот принцип во все времена должен сопровождать наших обоих служб. Электрон сертификацияләүне дәвам итү, һәр терлек турында махсус белешмә әзерләү, чип системасын кертү. 2020 елда ветеринария идарәсе тормышка ашырырга тиешле эшләр. Татарстанның ветеринария хезмәте тулысы белән кадрлар белән тәэмин ителгән. Монда дәүләт программалары ярдәмгә килә. Әйтик, югары белемле яшь белгечләргә 3 ел дәвамында хезмәт хакына өстәп 10 000 сум акча түлиләр. Махсус белеме булган яшь белгечләргә ай саен 8 000 һәм 25 000 күләмендә бер тапкыр түләнә торган дәүләт ярдәме бирелә. Фәрүзә Мәҗитова, Адель Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Югары уку йортлары, иҗтимагый оешмалар һәм эш белән тәэмин итүчеләр хәзер бердәм цифрлы платформада хезмәттәшлек итә алачак. Бүген аны Татарстан Мәгариф һәм фән министрының иҗтимагый советында расладылар. Утырыш һөнәри әзерлек үзәгендә узды. Ул Казанда узган елның ноябрендә ачылган иде. Үзәкнең мөмкинлекләрен Чулпан Касыймова күреп кайтты. Эмоции какие? Только положить. Ландыш Фәтхуллина педагогика көллияты студенты. Җәнлекләрне яратуы ана биоэтика буенча оештырылган яңа проектта катнашырга этәрә. Монда аларны хайваннар психологиясын аңларга өйрәтәләр. Ничек без алар өчен аларны охшатабыз, ничек biz аларны, алар авырса безгә бит аларны табибка алып бармалы. Без аларны да өйрәнәбез, ничек без аларны безнең өйрәнгән белемнәребезне без тырышабыз балаларга таратырга. Өстәмә белемне хәзер алгарыш үзәгендә алырга мөмкин. Ул педагогика көллиятында оештырылган. Биредә 5 яшьтән алып олы яшькә кадәрге кешеләр шөгыльләнә ала. Нәниләр өчен Baby Skills проекты гамәлгә ашырылса, өлкәннәр өчен яңа хәдар үзләштерү мөмкинлеге бар. Кем нинди яңадан һөнәр алырга тели, алар шушында мөрәҗәгать итеп, аларның мөрәҗәгатен монда яңадан бер карап, аны өйрәнеп, кайсы үзәккә, нинди юнәлеш буенча ул, менә шуны монда раслап, өйрәнеп, халыкның мәнфәгатен тулысынча канәгатьләндерү үзәге булып торачак. Россиядә мондый 14 үзәк бар. Казандагысы ноябрьдә ачыла. Ул Мәгариф илкүләм проекты һәм WorldSkills стандартлары буенча гамәлгә ашырыла. Стоит большая острая задача. Безнең алда зур бурыч тора. 4-5 елдан соң ихтыяҗ булган компетенцияларны булдыру өстендә эшлибез. Бүгенгә андыйлар бөтенләй юк. Бүген биредә Казан инновацион университеты, иҗтимагый палата һәм педагогика көллияте вәкилләре цифрлы платформа булдыру буенча фикер алышты. Ул югары уку йортлары, эш бирүче һәм иҗтимагый оешмаларның хезмәттәшлеген җайга салу өчен кирәк. Чулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Казан кооператив институты белән спортчыларны нәрсә берләштерә? Реальное время интернет басмасында укыгыз. Ил сакчысы булырда егетләрне Даса автотәрбиялиләр. Быел бу оешмага 93 ел. Анда хәрби төрдәге спорт буенча 90-нан артык секция эшли, 3000-нан артык кеше шөгыльләнә. Бүген ватанпәрвәрлеккә юнәлтелгән зур чара башланды. Бер ай буе дәвам итәчәк вакыйга ТАССРның 100 еллыгына багышланган. Яшьләрне ничек хәрби булырга өйрәтәләр? Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Хәрби булырга теләгән кеше шундый булырга тиеш. Корал белән дә оста идарә итә, көндәшне дә күз ачып йомганча егып сала. Владислав Орловский да ватанны сакларга әзерләнә. Могу постоять за себя, за своих родных. Кирәк чакта мин үземне һәм якыннарымны яклый алам. Без даими рәвештә хәрби әзерлек белән шөгыльләнәбез. 70-ка якын яшь армияче хәрби ант бирә. Казан кызы Камилә эчендә бу дулкынландыргач икән. Ул кичкенәдән хәрби тормыш белән кызыксына, спортны ярата. Парашют белән сикергә дә кыюлыгы җиткән. Беренче мәртәбә бик куркыта, аннары соң уже сикергәч, шул күктә булганда рәхәт булып китә. Икенче мәртәбә сикергәндә тагын да куркыныч була. Яшьләрне хәрби рухта тәрбияләүче чара ТАССРның 100 еллыгы биек җиңүнең 75 еллыгы Татарстанда ДАСАФ оешуга 93 ел булуга багышлана. Военным специальностям. Әлеге оешма бер гасырга якын вакыт эчендә төп юнәлеш буенча эш алып барды. Авиация, хәрби техника белән идарә итүче парашютчы һәм хәрби спорт төрләрен үстерү. Целью юнармии является. Яшь армиячеләр алар ватанны сакларга гына түгел, тыныч тормышта да файдалы, кирәкле була белергә тиеш.
Әлеге чара кысаларында коралдан оту буенча ярышлар да үтәчәк. Советлар Союзы герое Борис Кузнецов призына узучы турнирга бөтен республикадан яшьләр җыелыр дип көтелә. Ватанпәрвәрлек хисләрен тәрбияләүгә юнәлтелгән 1 айлык чара бүген башланып китеп 20 февральгә, ягъни ватанны саклаучылар көненә кадәр дәвам итәчәк. Моның символик мәгънәсе дә бар. Ягъни туган илен сакларга әзер булган яшьләр һәр вакыт физик яктан да, рухи яктан да әзер булырга тиеш. Моның өчен бер ай дәвамында шактый гына чаралар оештырылачак. Илдар Сафиуллин, Иршат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының тип чыгарылышын карыйсыз алдағы минутларда. Масса күләм чаралардан соң пластик савыт саба шүпшар казанлыларның кайфын буза. Берәр тәмле тамашаларда аның катыргысын яйша кагазын җиргә бәрәләр, китеп баралар. Яшел буын проекты экологиягә үзгәреш кертә алырмы? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Телеңне тезгендә, этеңне чылбырда тот. Булай шейнеген беренче тапкыр күрәбез. Урицкий паркындагы этләр зыян салган агачларны ничек давалыйлар? Бу хакта Райля Вәлиуллина. Казан аэропортын яңаша бизәү буенча тавыш бирү төгәлләнде. Исегезгә төшерәбез, аңа Тукай исемен бирү сәбәпле дизайн проектлары сайлана. Татарстанның дәүләт хезмәте порталында 5 концепция тәкъдим ителгән иде. Тавыш бирүдә 5300 кеше катнаша. Нәтиҗәдә Тукай илһамы дигән вариант 38% җыеп җиңүче дип табылган. Икенче урында шигъриятның көмеш җипләре, өченчедә Карлыгач юлынан дигәне, ләкин аэропортны бизәгәндә һәр концепциядән аерым элементлар кулланырга мөмкин. Авылда татар теле һәм әдәбиятын укыту өчен аңа Габдулла Тукай үзе китап дәреслектәр әзерләп җибәрә. Әсәрләрен язганда Гариф Ахунов та аның киңәшләренә таяна. Әмма Зәйнәп Максудованың исеме бик аз кешегә таныш. Амстердам университетының яшь галиме Альфред Бустанов бу гаделсезлекне төзәтмәкче. Бүген Зәйнәп Максудова китапханәсе китабын тәкъдим итә. 20нче гасырда зур эш башкарырга курыкмыйча алынган ханым кем ул? Айсылу Нигъмәтҗанова белә. Зәйнәп апа сокланыр иде. Әгәр дә белгән булса, 7 ел Казан мәктәбендә рус теле һәм әдәбиятын укыткан Зәйнәп Максудова турында китап язу өчен Альфред Бустановка шул кадәр вакыт кирәк була. Без моны хәзерге вакытта моны шу китапны күз алдыбызда тотып, үз кулларыбыз белән тотып, тагын да Максудова керткән мәдәни, фәнни өлешен тирәнтен өйрәнә алабыз. Зәйнәп Максудова гомере буе бурынгы татар әдәбиятын өйрәнә. Совет чоры вазгыятендә дә гарәп имләсендә язуын дәвам итә. Өендә репрессия курбаннарының китабында кадерләп саклый. Зәйнәп Максудова 378 кул язма туплый. Аларның күбесе бүгенге көндә милли музейда саклана. Инде биредә дә бүген карарга мөмкин иде. Әмма барыбер дә иң кызык кул язмалар исә китапта тупланган. Бустановның китабы Зәйнәп Максудова эзләп тапкан кул язмаларга нигезләнеп язылган. Аның бай мирасы әле тулаем өйрәнелмәгән, туганнары китапның дәвамы булыр дип көтә. Аны ничек хөрмәт итеп карыйлар, народный профессор дип шулай. Ул укытучы булса да, аның шундый званияларда булмады. Ул инде ярдәмлекләр, дәреслектәр, төрле китаплар эзләп килә үзенең балаларына укытырчы. Габдулла Тукай белән эшгәшә һәм Габдулла Тукай үзенең киңәшләрен биреп, ага авылда татар теле әдәбияты укытыр өчен дәреслекләр әзерли. Китапны хәзер Тукай әдәби музеенда күрергә мөмкин. Интернетта да бар. Айсу Нигъмәтҗанова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Без карузолар басып торган сәхнәдән үз сәнгатебезне, татарлыгыбызны күрсәтә алдык. Американың данлыклы Карнеги Холл залында үзгәреш җиле фестивален үткәргән артистлар бүген хис кичерешләрен җиткерде. Залда Америка гына түгел, Канада, Германиядән килгән тамашачылар була. Милләттәшләр татар моңын сагынып килгән диләр. Җырлар заманча яңгырашта булса да, халыкчанлыгын югалтмый. Европа дәрәҗәсендәге аранжировка фестивальгә килгән һәр тамашачы өчен аңлаешлы булган. Концертны ачып җибәргән оныта алмыйм җырында шундыйлардан. Ашып җибәрә торган җыр шуннан да. Шундый нәкъ менә мотор ясалган, көйне үзгәртмичә. Әмма ләкин шул вакытта шушы халыкка, Америка халкына аңлашылган джаз стилендә. Бик матур. Зал иде, 3000 тамашачы алкышларга күмде, җырчыларны, музыкантларны, чәчәкләргә күмделәр. Афәрин. Без бик зур горурлык хисе белән кайттык. Һәм бу проектның алга таба да яшәргә кирәк икәнлегенә без тагын бер мәртәбә инандык. Башкалада яшәүче Дмитрий Спиридонов яңа проект уйлап тапкан. Ул зур вакыйга бәйрәмнәр оештыручыларның тирә-юньне чиста тоту буенча белемен арттырмакчы. Чөнки чара тәмамланганнан соң бөтен җир чүпкә бата ди ул. Бу эшкә егет президент грантын тота. Казанны чистартыр өчен ярты миллион сумны җитәрме? Алия Хәйретдинова үзеннән сорады.
Живу этим проектом порядка 3 лет. Дмитрий Спиридонов Казанны иң чиста шәһәр итмәкче. Зур бәйрәм уздымы, мәйданнар шүп-шарга күмеләде ул. Шуңа күрә Яшел буын дигән проект уйлап таба. Аның белән конкурста катнаша һәм Россия президенты грантын ыта. 500 мең сумны зур чаралар оештыручыларның экологик белемен арттыруга тотачаклар. Можно купить воду. Мәсәлән, пластик шешәләрдәге суны кулер белән алыштырып булыр иде. Бер тапкыр кулланыла торган савыт саба урынына керамигын сайлау кулайрак. Проектка аны тискәре күренешләр этерә. Менә бу Казан марафоны кадрлары. Узган елның маенда 25 мең катнашучы Казанның төп урамнары буйлап йөгерә. Ә булары йөгерештән соң ясалган фотолар. Уңга карасаң да шүп, сулга карасаң да. Монысы Сабан туй, төп мәйдан конфетти белән тулган. Казанлылар бәйрәм ярата, ә менә культура җитми. Бер тәмле ашыйлар да. Аның катыргысын яисә кагазын җиргә бәрәләр, китеп баралар. Очень мало, во-первых, урн. Шүп-шар өчен савытлар аз, ял итү культурасы да нык аксый әле. Күрсәтергә, кая нитәргә, кая ташларга, нишләргә, ягъни башларга балалар чакыралар. Проектның нәтиҗәсе булырмы? Дмитрий моңа чын күңелдән ышана һәм эшкә тотына. Татарстан масса күләм чараларны менә дигән иттереп үткәрә. Дөнья күләмлеләрне дә футбол чемпионаты WorldSkills моны дәлилли генә. Әмма экологиягә ныграк басым ясалса, тагын бер адымга алга атыячакбыз. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Казанның Урицкий паркында этләр кимергән миләш, нарат һәм карагай агачларын дәвалый башладылар. Кайрылары сыдырылган 30лап агачны күреп, казаналар борчылып безгә шалтыраткан иде. Парклар дирекциясе агачларны саклап калыр өчен нинди чара күрә? Рәйлә Вәлиуллина күреп кайтты. Суламасак, кирәкле мәддәләрен, кирәкле бурлар менән, например, ранит белән алар кырып үлерләр иде. Әлмира Гыйльманова бүген табиб ролендә агачларны дәвалый, этләр ясаган яраларны төзәтә. Булай шейнеген беренче тапкыр күрәбез. Күрәм инде мин. Булай яшьләр агачны сындыралар, сындырганнарны бар. Сындырганнан шулай ишетәбез, карыйбыз. Бүген дәвалау курсы үтүче агачлар берничә көн элек менә шундый кызганыш хәлдә иде. Моны күреп халык шаң сукты. Безгә дә мөрәҗәгать иттеләр. Эт хуҗаларының күбесе моны эт эше дип санамаса да, тикшерү барышында гаепнең чыннан да 4 аяклы дусларда икәне ачыкланды. Собаки могут грызть. Этләр үсеп утырган агачны кимерә ала, тик ашыйсы килгәнгә, кемнедер тешисе килүдән түгел, нәрсә эшләргә белми, шулай күңелен күрә. Менә шундый ялкау эт хуҗалары аркасында 30лап агач зыян күрә. Аларның кайрысын файдалы матдәләр белән сылау көне буена сузылды. Агачның яралы урыннарын шушындый махсус паста ярдәмендә эшкәртәләр составында бакыр купарысы булган әлеге матдә агачны кырудан һәм салкыннан сакларга тиеш. Әгәр мондый очраклар артса, хукук саклау органнарына чыгачаклар. Әлеге агачларны дәвалауга без дә кушылдык. Рәйлә Вәлиуллина, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Сез дә үзегезне борчыган мәсьәләләрне редакциянең WhatsApp номерына җибәрә аласыз. Әйтер сүзегез булса 898 74 20 01 01 телефонына хәбәр калдырыгыз. Яңалыкларны язып та, фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Кар аз булганга быел аның кадере дә арта. Түбән Камада яшәүчеләр карлы яңа шөгыль уйлап тапкан. Парктагы агачларга аннан төрле фигуралар ябыштырып ясыйлар. Буланнар, куяннар, төлкеләр. Үзенчәлекле иҗат белән кем шөгыльләнә? Алдагы репортажда карагыз. Мөгезләрен рәтләп тоякларын гына ябыштырып куясы калды. Шулай итеп агачка булан куна. Үзе генә түгел, якында куян. Мондый иҗат төрен Алиса әнисе белән уйлап тапкан. Мы лепили для настроения, Без микрорайонда яшәүчеләрнең кәефен күтәрү өчен ясый башладык. Балалар бакчасыннан өйгә кайтканда юл буендагы агачларга ябыштырып бардык. Ялларда гаилә паркына килеп иҗат иттек. Шунысы игътибарга лаек. Буланыбызга инде 4 көн булды, әмма беркем дә аны ватмады. Сокланып кына калмыйлар, фотога төшереп социаль челтәрләргә дә урнаштыралар. Иҗатны хуплап алганнар. Уңыш сыйры гади, күңелләрен биреп эшлиләр. Что это у тебя за прибор такой? Снежколеп великолепный. Снежколеп великолепный? А для чего? Снежки лепить. Узып баручыларда карлы сүрәтләргә мөкиббән. Да, первый раз вижу, кстати. Очень красиво. Сразу настроение поднимается. Необычно как-то, миленько. Видно то, что люди стараются, помогают городу быть красивее. Мондый сыннарны илнең төрле шәһәрләрендә очратырга мөмкин. Менә мәсәлән, агачны кочаклаган шундый аюга игътибар зур. Белгородта куян, Харьковта кеше рәвешендәгеләр дә бар. Ярославльдә дә яраталар бу төр сәнгатьне. Я гуляю сегодня в парке. Ну, короче, круто. У меня с собой лопату взял. Вот, зайчик. Түбән Камадада Наталья белән Алисәнең шәкертләре барлыкка килә башлаган. Парктагы агачларның берсенә билгесез авторның менә шундый чыпчыгы кунган. Түбән Камадан Айгөл Бәдретдинова, Наталья Лушникова, Фәхри Исламов, Яңа гасыр каналы.
Башкаланың ботаника бакчасында оюлар кышкы йокыдан уянган. Моның сәбәбе гади дип белгечләр. Маша белән Фоманың ишәсе килгән. Гыйнвар кояшының җылысын алар да тыя. Сусауны басуга Европаның көрән оюлары кабат йокыга талачак. Форсаттан файдаланып, аларны ашаталар да. Кышкы йокыдан оюлар мартта гына уяна. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытта рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сез белән саубуллашам, исән-имин булыгыз. 1 и 2 февраля на сцене Московского драматического театра «Модерн» пройдут гастроли Национального молодежного театра Республики Башкортостан имени Мустая Карима. 1 февраля москвичи смогут увидеть спектакль «Башкирская свадьба». 2 февраля «Радость нашего дома». Спектакли обеспечиваются синхронным переводом на русском языке. Билеты на сайте zamancha.ru. Койда! Уникс! Койшан! 1 февраль! Нишеда! Кишке! Уникс! 1 февраль! Разговорчики! Башкортостан кунаклары Фәтиз Ганиев һәм Лилия Бектимирова Казанда 13 февраль. Татар дәүләт филармониясе. Махсус кунаклар Хамдулла Тимергалиева, Гөлназ Асаева. Вы еще не слышали? Ипотека от 1%. Квартиры Акбарс Девелопмент. Звони сейчас. Телефон в Казани 295 77 77. Васильевский шифаханәсенә юл тотабыз. Саф һава, туклыклы ризык, күп төрле дәвалау алымнары. Тәүлегенә нибары 1490 сумнан. Барлык номерларга да 20% ташламалар. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа шкаф купы алырга телисезме? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән, өстәвенә 20% ташламалы шкаф купы кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгеләрәк мәгълүмат danilsizakmaster.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта булытлы һава, 9 градуска кадәр суык. Республикабызда уңай һава торышы урнашты. Урыны белән кояшлы, бераз явым-төшемле, кайбер районнарда аязганда 20 градуска кадәр суыта. Төньяк көнчыгышта көндез 10 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзелә-Минзеләевскида алмашынучан булытлы һава, кар явы көтелә. Бу атна ахырына кадәр түбән температура саклана ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта температура 1 градуска төшә, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн болытлы һәм явым-төшемле булачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта булытлы һава, 9 градуска кадәр салкын. Салкыннар ул бары тик һава торышы өчен генә, аны күңелегезгә үткәрмәгез ди акыл ияләре. Фин компаниясе Цыган Гринтра комплексында фатирлар 2,5 миллион башлап, Совет районында саф һавада экологик яктан чиста җирдә урнашкан. Җиңү проспектыннан монда нибары 10 минут юайтыга шалтыратыгыз. Телефон 233 0303. Мечты сбываются. Своя квартира от 2,5 миллионов рублей. Жилой комплекс «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе Казани. Звоните 233 0303. Башкалабыз Казанда кар явачак, 7 градуска кадәр суык. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 83%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.